Siz yanılqar şarlaşın qarısız, studiyada Alina Valiyeva, misənmisiz? Медицина күллияты директоры ришвәт алуда һәм вазифаи вәкаләтләрне арттыруда шикләнә. Чаллы шәһәр судында Татарстанның атказанган табибынан шик куюм чарасын сайладылар. 500 мең сумга кадәр штраф яисә 3 елга кадәр ирегеннән мәхрүм итү. Исерек шоферларга җәза катгыланды. Статистика буенча соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 42 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектән коронавирусын тагын 11 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп 6 июльгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 22 680 очрагы билгеле. Аларның 20 329-ы терелгән, 20-се узган тәүлектә. Чаллыда кешеләр күпләп җыела торган урыннарда тикшерүләр дәвам итә. Ике җәмәгать туклануы бинасында эпидемиологик режимны бозу очраклары ачыкланган. Мәктәп яны лагерьларда игътибардан читтә калмады. Роспотребнадзор тарафыннан туклануны оештыру һәм техник таләпләрне бозу буенча беркетмәләр төзелде. В частности, не проводится перед началом рабочей смены ежедневный входной фильтр сотрудников с опросом о состоянии их здоровья. Отсутствует учетная запись, документация, журнал здоровья. Официанты работали со спущенными масками. Отсутствовали антисептики. Медицина күллияты директорына шик кую чарасын сайладылар. Бу ханым коррупцияда гаепләнә. Шикләнүчеләр эскәмиясенә шулай ук аның кызы да эләккән. Ул шул ук уку йортында өстәмә белем бирү бүлеге башлыгы булып эшләгән. Суд нинди чара сайлады һәм медицина күллиятының хәзер ничек эшләве безнең сюжетта. Уялума журналистларны күрергә теләмәүме, әмма Светлана Вахитова суд барышында йөзен яшереп утырды. Медицина күллиятының элеккеге директоры һәм аның кызы укуга сертификатлар һәм ковидтан прививкалар ясау турында ялган белешмәләр бирүдә, шулай ук күллият бинасында кафе эшләгән өчен ай саен ришвәт алуда шикләнелә. Вахитова исә үз гаебен танымый. У нас отнимают землю. Я ее столько лет сохраняю для того, чтобы построить новое здание. Поэтому я до сих пор работаю. Запустить строительство и идти на пенсию. Но так вот получилось, что к дереву можно придраться. Я взяток не давала, не брала. Финансовые нарушения, возможно, они бывают, но они все исправимы, и я готова, если они были, поправить их. Гаепләү ягы сак астына алуны таләп итми. Шикләнүлешегә еш кына медицина ярдәме кирәк. Аңа 67 яшь һәм күптән түгел ул операция кичергән. Суд өй аресты рәвешендә шик кую чарасын сайлады. Содержанием по месту проживания сроком на 1 месяц 24 суток, то есть по 30 августа 2021 года возложен запрет и ограничений. Хәзер Вахитова адвокатлар һәм медиклар белән генә аралаша ала. Интернет, телефон һәм хәтта почтадан файдалану тыела. Телевизор карарга гына ярый. Коррупция эпизодлары буенча шикләнүлеше икенче кеше Вахитованың кызына килгәндә, аңа да шундый шикләү чарасын сайлаганнар. Һәм алар киләсе суд утырышын һәркайсы үз өендә көтәргә тиеш. Розалия Фахрутдинова, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Исерек шоферларга җәза катгыланды. Тиешле законга Россия президенты Владимир Путин кул куйды. Документ хукукый мәгълүматлар рәсми порталына урнаштырылган. Тулырак алдагы материалда. Исерек шоферлар белән булган юл транспорт һәлакәтләре еш кына күңелсез нәтиҗәләргә китерә. Күптән түгел Казан-Оренбург трассасында җитди авария булды. Нива машинасын йөртүче газельга юл бирми һәм бәрелешү нәтиҗәсендә кечкенә бала вафат була. Соңра 46 яшьлек машина йөртүченең исерек булуы ачыклана. Ранее водители Нивы лишили права управления транспортными средствами за пьяную езду. Кроме водителя в салоне Нивы находились еще 4 взрослых и 3-летний ребенок. В результате ДТП ребенок скончался на месте происшествия. На место аварии выехал исполняющий обязанности альметьевского городского прокурора Марсель Гимаев. Обстоятельства случившегося выясняются. Бер атналык Россия президенты исерек килеш йөргән өчен җәзаны катгыйландыручы законга кул куйды. Яңалыклар нигезендә мондый машина йөртүчеләргә 500 мең сумга кадәр штраф яный. Кабат хукук бузган өчен гаепләнүче 3 елга кадәр ирегеннән мәхрүм ителергә мөмкин. Моннан тыш исерек шофер 6 елга кадәр кайбер эшчәнлек төрләре белән шөгыльләнү хукукыннан мәхрүм ителә. Есть, к большому сожалению, люди, которым не имется нарушать закон. Речь идет о тех, кто ранее был судим за пьяные аварии, из-за которых пострадали или погибли люди, и отбыл уже наказание, но вновь и вновь садиться нетрезвым за руль. Вот для таких рецидивистов принят этот закон.
Шолы машина йөртүчеләре җәзаны катгыйландыруны гадел дип саный. В нетрезвом состоянии нельзя ездить. Никогда. Ни в первый раз, ни во второй раз. А как вы думаете, по-вашему, какого наказания заслуживают такие водители? Не знаю, жестокого наказания. Ну, это повторное нарушение, 3 года теперь лишения свободы. Это правильно или может быть? Я думаю, правильно. Уже человек задумывается, будет он нарушать или не будет нарушать. Ну, как бы ответственность повышается. Җәзаны катгыйландыру турындагы закон 1 июльдән үз көченә керде. Валерия Новожилова, Лилия Гатина, Кирилл Хобзей, яңалыклар. Әгәр сездән дә берәр нинди проблема борчыса, шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Кызыксындырган яки борчыган сорауларыгызны WhatsApp хезмәтенә дә юллый аласыз. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8-939-311-31-31 телефоны буенча көтеп калабыз. Бәлки нәкъ менә киләсе чыгарылышта сезнең мәсьәләм хәл ителер. Ефәк юлы ралли марафонының 5-ші һәм соңгы этабы тәмамланды. Кызганычка каршы пандемия һәм бу бон чумасы аркасында Монголия территориясендә узачак киләсе этаплар булмаячак. Махсус участокның гомуми озынлыгы 650 километрны тәшкил итте. Ярыш Себердә башланды, Алтайда да дәвам итте. Россия һәм Монголия шикләре буенда 2 этап һәм җиңүчеләрне ачыклау өчен Алтай орманнарына әйләнеп кайту булды. Йомгаклау этабын Беларусь спортчысы Сергей Вязович җитәкчелегендәге экипаж отсода гомуми зачетта Шаулдан Дмитрий Сотников экипажы җиңү яулады. Исегезгә төшерәбез, җиңүче Кабиши классындагы яңа КАМАЗ йөк машинасында ярышты. Нәтиҗәдә Сотников исәбендә бу 3-нче трофей, аның штурманы Руслан Әхмәдиев өчен 2-нче, механик Илгиз Әхмәҗанов өчен 1-нче җиңү. Шулай ук призерлар өчлегенә Антон Шибалов экипажы да керде. 10 июль кичендә Шалоның үзәк урамында Славян бәйрәме Иван Купалы көтелә. Кичке сәгать 6-да башлана торган чараны шәһәрнең Украин диаспорасы Шишмә халыклар дуслыгы йорты белән берлектә үткәрәчәк. Бәйрәм кунакларын кызыклы йолалар, җырлар, әйлән-бәйлән уеннары, конкурслар һәм викториналар көтә. Шулай ук мастер-класслар һәм Татарстанның фольклор коллективлары чыгышлары булачак. Матур итеп бизәлгән мәйданда декоратив гамәли сәнгать эшләнмәләре белән сәүдә рәтләре, палаткалары оештырылачак. Теләүчеләр мунчасы беркеләре һәм тақиялар уры буенча мастер-классларда катнаша ала. Искәртеп үтик, 2007 елдан Иван Купалы бәйрәменнән Татарстан Республикасы Мәдәнияте министрлыгы тарафыннан республика статусы бирелде. Мин сезнең исегезгә төшерәм, коронавируска каршы вакцинациям дәвам итә. Прививканы ясатып кына без үзебезне һәм якыннарыбызны саклап, коронавирусны туктата алачакбыз. Бүгенгә шулар иде. Мин Алина Валиева, сезгә күңелле кичләр теләп сау булашам, исән сау булыгыз. Многофункциональный медицинский центр «Клиника Сахбиевых». Это команда врачей для взрослых и детей с большим опытом работы и безупречной репутацией. Диагностика заболеваний на современном оборудовании премиум-класса. Анализы инъекций ЭКГ «Холтер». Телефон 460303. Уголок солнечной Турции в семейном кафе «Стамбул». Сочный шашлык, плов, восточные сладости. Бесплатная доставка от 1000 рублей. Новый город 407. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». 39 23 23.